61 ел сәхнәдә, шушында геройларының ничә тормышы яшәлгән, тамашачы аның белән бергә көлгән, елаган, борчылган, алкышлаган. 85 яшьлек юбилеенда бүген яраткан тамашачысы аны кабат алкышларга күмә. Юбилярны бүген Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев котлый. Аның хезмәтен югары бәяләде, рольләрен искә төшерде. Безнең арабыз 6 ай. Күпме хезмәт сетмәгән. 100гә якын роль уйнаган бу җегет. Ничек кенә булмасын, аның тавышында инде менә шу чаклы өйләнелгән тавышында туйдырмады сине. Безне. Рәхмәт халкыбызга шулай хезмәт иткәнең өчен. Татарстан Республикасы рәисе указы белән театр сәнгатен үстерүдәге мөһим казанышлары һәм күп еллык нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Таҗетдинов Ринат Арифҗан улын Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медале белән бүләкләргә. Минтимер Шәймиев Ринат Таҗетдиновка Татарстан Республикасы алдындагы казанышлары өчен ордены медален тапшырды. Ашыгына килүче бер сылудан исемең ничек җибәрәм дип сорыйсым килә. Яшисем килә, дустым. Моңлы булса да, нота танымаганлыктан консерваториягә укырга керә алмый, артистлыкка китә. Камал театрына эшкә ул 1961 елда Мәскәүнең Щепкин исемендәге югары театраль училищесын тәмамлаганнан соң килә. Беренче рольләрдән үк сәләтле егет булуын раслый, төп рольләрдә уйный. Киң диапазонлы, талантлы артист буларак таныла. Сүнгән йолдызларда Надир, Гүзәл Мәсәлдә Ильяс, Моңлы бер җырда Муса, Кулгали, Идегәй тарихи шәхесләрендә оста гәүдәләндерә. Яшәсен Алтын Урда! Имин булсын татарның тулы йорты! Көлкілі тискәре образларында жеңіл ижат итә. Бәрәңге дисәң, ул бер нәрсә дә аңлатмый. Инде менә картуфель дисәң. Күпме роль уйналган, берсен генә аерып әйтә алмыйм, хәтта тискәре образларда йөрәктә уйлап калган ди Ринат Таҗетдинов. Бик күп әбиләрнең вәкилләре ой, син ханҗар бит әле сине, йемәйтә. Диюҗелисезне хәтерегездә калган ди. Сиранда гармошка белән ди белән җырлап чыгадыр инде. Тамашачысы ярата, сәхнәдәшләре хөрмәт итә. Бу театральный ирең инде бу синең, Ринат дип, шулай яктып та әйтәләр, чөнки чыннан да шундый күп уйнадым инде аның яраткан кызы булып, аның яраткан хатыны булып, һәм дә соңгы вакытта хәтта аның карчыгы булып та икәүләп уйнады ул минем картым, мин аның карчыгын. Мин үземнең сүземне үзем сөйлим, авыл авызы белән минем әйтә торган сүзләрне үзе кабатлап торып шулай ярдәм иткәнлеген күреп шаккаттым. Һәм аның менә шул үзенә күрә генә үҗәтлеге, үзе өчен түгел, менә кешенеке әйбәт чыксын дигән мишәр үҗәтлеге миңа да ниндидер зур плюс булды. Мин аны үземә дә кабул итеп алырга тырыштым. Ринат абыйны бик хөрмәт итү генә аз, хөрмәт итәм дигән сүз генә аз. Мин бик кеше буларак яратам, хөрмәт итәм һәм бик якын күрәм. Сүнгән йолдызларда, иске театрда мәхтүм ролен уйнаганын карадым. Шул кадәрле исемдә калган. Аның өлеше артист буларак безнең халык алдында бик зур һәм бик зур эзләр калдыра безгә. Театр минем ием җыртым шикелле, минем балаларым шунда бөтенесе шунда шикелле. Әйбет. Шуңа күрә инде бу ничек дип әйтик, мин аны юбилей дип тә санамыйм. Хәтта дөресен әйткәндә инде миңа шактый яшь икән. Яраткан тамашачысы, якташлары, сәхнәдәшләре бүген аны котлый, олылый, хөрмәт белдерә. Гөлназ Сайфетдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.